Мостафа министр Бусы инде округларның укучыларының җиңүчеләре. Без урамнан барабыз, әби белән татарча сөйләшеп, мин кечкенә әле, шул вакытта ук игътибар итә башладым бу нәрсәгә. Һәм әби минем белән татарча сөйләшә, әби русча белмидер инде, андый кешеләр хәзер юктыр. Шуннан соң инде бик күп нәрсә тора, әлбәттә, гаиләдән. Менә безнең гаиләдә ниндидер теге, минем әтием язучы булса да, бик күп язучыларның да балалары татарча рәтләп белмиләр. Шулай да менә безнең гаиләдә шундый тәртип бар инде, әти белән әни безнең белән һәрвакыт татарча сөйләшәләр. Без һәрвакыт татарча җавап бирәбез. Менә ул шул авыр шартларда да безнең гаиләдә ул менә бу традиция сакланып килде. Менә бездән кайвакыт сорыйлар, менә миннән кайвакыт сорыйлар, кая, нинди рецепт әйтә аласыз безгә татар телен саклауга? Рецепт бары тик бер, гади, татар телен хөрмәт итү, татар телен ярату һәм балаларыңа шушы хисләрне җиткерү, калдыру. Хәрәкәтенә караган бер зур җыентык басылып чыкты. Ул менә без Миркасым абый белән аны башкардык, ләкин төп эшне, менә кара эшне мин башкардым инде татарчага. Татарчадан урысчага тәрҗемә итеп ул документларны. Менә мин монда хәзер тагын бер нәрсәгә игътибар итәсем килә. Менә биргәндер андый сорауларны. Менә, дусларым, менә игътибар итегез. Мин татар тематикасы белән шөгыльләнеп, 1990 нчы елда беренче тапкыр чит илгә киттем. Һәм ул миңа ниндидер яңа офыклар ачты, яңа мөмкинлекләр бирде фән ягыннан. Мин 1990 нчы елда бер ел Германиядә яшәдем. Германиядә стипендия алып, әйеме, һәм шунда фән белән шөгыльләндем, татар тарихы белән шөгыльләндем. Һәм мине ул вакытта нәрсә кызыксындырган и, татар тарихын чит илдә ничек беләләр? Татар тарихына багышланган нинди эзләнүләр бар? Нинди тирән фикерләр бар? Нинди галимнәр бар? Ул бөтенләй минем өчен яңа дөнья иде, чөнки совет вакытында ул ябык тематика иде, без андый нәрсәләр белән шөгыльләнә алмый идек. Әйеме? Шуннан соң инде менә шул юнәлештә мин эшне дәвам иттем. Һәм аннан соң соңрак тагын 95 нче елда ел ярымга киттем Германиягә. Әйеме? Шуңа күрә мин русча да камил сөйләшәм, татарча да камил сөйләшәм дип ышанам инде, әйеме, уйлыйм шулай дип. Һәм, әлбәттә, алманча да яхшы сөйләшәм. Татарның тормышын бик яхшы күзаллыйм. Һәм бик күп архивларда эшләп, мин бик четерекле бер темага диссертация дә яздым, китап та яздым. Ул безнең Икенче дөнья сугышына, Бөек Ватан сугышына караган тематика. Һәм мин ул сугышка бераз икенче яктан карарга тырыштым. Менә мин һәрвакытта да шулай ук әле мин бу сюжетларга, бу нәрсәләргә игътибар итәрмен соңрак, әмма менә тарихны өйрәнергә ни өчен кирәк дигән сорауга Без җавап биреп карармын инде сезгә. Бу, минемчә, бик зур эш булды. Мондый эш белән бер кеше дә шөгыльләнгәне юк иде, чөнки мин өйрәндем, мин ул вакытта татар әсирләре тормышын һәм татар әсирләре язмышын өйрәндем. Менә ал немецлар кулына эләккән кешеләрнең язмышын һәм немецлар белән хәтта хезмәттәшлек иткән кешеләрнең язмышын өйрәндем. Менә күз алдына китереп кара, сугыш бит ул шулхәтле күпкырлы фаҗига, сугышның төрле-төрле яклары бар. Сугышта батырлык та бар, хыянәтчелек тә бар. Һәм без, аек акыллы кешеләр буларак, хәзерге заман кешеләре буларак, ул ул чорны төрле яктан күз алырга тиеш. Бары тик теге бер нәрсәне генә күрергә тиеш түгелбез. Һәм менә мин шул юнәлеш белән белән шөгыльләнеп, шушы тематика белән шөгыльләнеп, китаплар да бастырып чыгардым. Һәм бүген дә бу эшне дәвам итәм. Аннан соң инде мин бераз Беренче дөнья сугышы заманасына кереп киттем. Бик күп чыганакларны мин монда алып кайттым. Мәсәлән, Беренче дөнья сугышында немец хәрби әсирләр лагерьларында булган татарлар, шактый күп татар булган, аларны бер-ике лагерьда туплаганнар. Һәм немец галимнәре, мәсәлән, алар арасында йөреп, татар телле телендә пластинкалар яздырганнар. Сез, бәлки, ул җырларны, язмаларны ишеткәнегез дә бардыр. Менә ул нинди кызык сәхифә, әйеме? Мин ул аларның күбесен монда алып кайттым. 1932 елда язылган, алман немецлар тарафыннан язылган, мәсәлән, Гаяз Исхакыйның Тәүхид тавышын да мин Казанга алып кайттым. Заманында ул бик яңгыраган иде, сез әле аны ишетмәгәнсез, ул вакытта бигрәк кечкенә булгансыздыр, әйеме? Менә шулай итеп менә татар телен өйрәнеп, татар тарихын өйрәнеп, татар мәдәнияте белән кызыксынып, хәтта чит илгә дә барып, төрле-төрле юнәлешләрдә эш алып барып була. Һәм ул бит әле бик күп кырлы сюжетлар, сюжетлар өйрәнми калган. Әйе, менә шуңа күрә мин үземнең менә шушы юнәлеш турында гына кыска гына сезгә җиткердем. Ул Татар тарихын һәм татар, гомумән, татар тормышын, татар телен өйрәнеп, әллә кайларга барып була. Әллә нәрсәне эшләп була. Бары тик тырышырга гына кирәк. Һәм менә мин сезгә әйтә алам, татарлар турында чит илдә артык күпне белмиләр. Артык күп белмиләр. Чөнки ничектер татарлар алар Россиянең уртасында яшиләр, безнең Татарстан Республикасы Россиянең уртасында һәм чит илдә артык теге менә Россиянең нәрсәдер уртасында булган хәлләр белән артык кызыксынмыйлар, татарлар белән артык мөнәсәбәт юк һәм тарихи традицияләр, бәйләнешләр юк. Шуңа күрә татарны менә шул унөченче гасыр, уникенче гасыр, ундүртенче гасыр вакыйгаларын гына беләләр теге Татар явы, монголлар, Бату хан, Чыңгыз хан, тегесе-монсы һәм шуңа күрә чит илдә бик күп уйдырмалар таралган татарлар турында инде. Һәм менә мин инде бу юнәлештә бераз азмы-күпме теге бозны эретергә теләп, бик күп Германия университетларында йөреп лекцияләр сөйләдем немецларга, татар тарихына караган төрле ниндидер төрле-төрле сюжетлар, төрле-төрле темаларга багышлап, борынгы татар тарихы, егерменче йөз татар тарихы, хәзерге татар тарихы буенча. Һәм менә, минемчә, мин менә бер кеше булдым, аннан соң минем арттан тагын берничә кеше китте, аннан соң безгә Казанга килә башладылар алман галимнәре. Шулай иттереп, менә без үзебезне шулай өйрәнә алабыз һәм үзебезне дөньяга күрсәтә алабыз. Минем уйлавымча, сез инде моны бик барыгыз да бик яхшы аңлыйсыздыр һәм бик яхшы бәялисездер. Һәм менә мин сезгә берничә киңәш бирәсем килә. Бер дә берүк ни итеп теге абзый акыл сатты безгә дип уйламагыз. Мин инде бераз теге яшәгән кеше. Тормыш тәҗрибәм дә бар, дөньяны да күрдем. Шуңа күрә бераз сезгә берничә киңәш формасында гына берничә юнәлеш буенча фикер әйтәсем килә, берничә фикер әйтәсем килә. Менә сез, дусларым, Монда бер теге артык логика юк инде, нәрсә искә төшә, шуны әйтермен, я. Беренчедән, мин сезгә шундый киңәш бирер идем. Телләргә күп игътибар бирегез. Тел өйрәнүгә. Әлбәттә, мин монда беренче чиратта үз телебезне әйтәм. Безнең телебез бай, безнең телебез матур, безнең телебезнең гаҗәп кызыклы тарихы бар. Бүгенгесе бар һәм киләчәге бар дип ышанам. Сезнең кебек балалар булганда киләчәге бар дип ышанам. Әлбәттә, рус телен яхшы белергә кирәк. Бу инде төп кагыйдә. Сез татарча да камил, акцентсыз сөйләшергә тиеш, дип саныйм мин. Һәрбер татар баласы шуны шулай эшләргә тиеш. Һәм һәрберегез русча да сөйләшегез. Чит телләрне белегез. Ялкауланмагыз. Сез яшь чакта, яшь чакта әллә нәрсәләрне өйрәнеп була. Менә, менә мин, мәсәлән, 1998 елда ярты ел дәвамында Германиядә Гиссен университетында укыттым. Алман телендә лекцияләр укыдым, семинарлар алып бардым, әй. Һәм менә Германия университетларында шундый тәртип бар. Менә мин укытучы буларак аларга әйтәм, сез киләсе дәрескә менә шушы китапны укып киләсез, шушы китапны укып киләсез, шушы китапны. Берсе аны инглиз телендә, икенчесе алман телендә, өченчесе француз телендә. Һәм бер студент та миңа әйтми, мин бу телләрне белмим. Чөнки алар ул телләрне белергә тиеш. Һәм ул табигый рәвештә бул, э, табигый булып санала, аңлыйсызмы сез? Шуңа күрә, әгәр дә сез менә хәзер яшьтән үк шушындый ориентир алмыйсыз икән, сез тормышта югалып калуыгыз мөмкин. Чөнки тормыш бик тиз алга бара һәм бик күп зур таләпләр куя сезгә. Шуңа күрә телләрне өйрәнегез, балакайлар. Татар теле, беренче урында, рус теле икенче урында һәм чит телләр. Өч-дүрт тел тагын өйрәнегез. Мөмкинлекләр бар. Хәзер интернет бар, бөтен нәрсә бар. Әллә нинди мөмкинлекләр бар. Менә акыллы кеше фикере дип әйтик. Без, мин Германиядә яшәгән вакытта, минем кызларым әле вакытта кечкенә иде, минем ике кызым бар. Олы кызым Галиягә ул вакытта 9 яшь иде. Менә без бервакыт киттек кунакка безнең танышларга. Бер немец профессоры, минем бик якын дустым. Аның кызына ул вакытта 12 яшь. Менә игътибар итегез, немец профессоры минем кызымны үз кызы белән таныштыра. Һәм аның беренче беренче фикеренә игътибар итегез, ул нәрсә дип әйтә. Менә кызым, бу Галия, ди, ул ике телдә сөйләшә. Менә, менә беренче фикер. Ул аның иң аның өчен иң зур күрсәткеч, ике телдә сөйләшә. Татарча һәм русча. Ә син бары тик немец телендә генә сөйләшәсең. Менә, җәмәгать, ул, ул бик, бик җитди нәрсә ул, балакайлар. Телләр өйрәнү һәм җитди нәрсә дә, кирәкле нәрсә дә, үз файдагызга да ул. Сезгә бары тик сезгә, бары тик тормышыгызда файда гына китерәчәк ул, телләрне өйрәнегез күбрәк. Икенче нәрсә, тагын нәрсәгә игътибар итәсем килә. Татар булып калыгыз. Татар халкы бик күп санлы түгел. Без күп түгел. Кызганычка каршы, саныбыз да кими шикелле. Руслашу да бар. Ләкин сез акыллы балалар. Чөнки менә сезгә дә шул фикерне мин, мин сезгә шушы шул фикерне җиткермәсәм, дөрес булмас иде. Аны бөтен кешегә син әйтеп тә булмый. Татар булып калыгыз. Татар халкы, татар халкының тарихта үз урыны бар. Татар халкының тарихта үз ниндидер юлы бар. Шуңа күрә бер дә кимсенмичә, без рустан ким түгел. Башка халыклардан ким түгел. Без рустан югарырак та түгел, башка халыклардан да биегрәк түгел. Ләкин безнең тарихта үзебезнең урыныбыз бар. Горур булырга тырышыгыз. Монда теге мин татар дип кенә кәперәеп кенә күкрәк кагып йөрү турында сүз бармый. Ә менә белем, белем нигезендә үзеңне горур татар итеп санасаң, тормышта үзең ничектер югалып калмыйсың. Мин шулай дип саныйм. Минем шундый бер шундый инануым бар, бу әйтәм бит, шушы тормыш тәҗрибәдән чыга. Кеше үз милләтен танымаса, ул югалып кала. Кеше үзенең тарихын белмәсә, үзенең гаиләсенең тарихын, үзенең халкының тарихын белмәсә, югалып кала дөньяда. Ул ниндидер теге тормышта урынын таба алмаган шикелле миңа. Миңа шулай тоела. Мин белмим, бу, бу андыйлар да бардыр бит. Мин, миңа барыбер, русмы, татармы дигән кешеләр дә бар, әйеме. Катнаш никахта туган балалар нишләп нишләргә тиеш дигән сорау, сорау да туа бит инде монда. Ләкин барыбер ниндидер милли нигез булырга тиеш дип саныйм. Чөнки ул, менә син бит әниеңне, әтиеңне хөрмәт итәсең. Син әби-бабаларыңны яратасың. Сине тудырган халыкны ничек яратмаска? Синең, синең халкыңның телен ничек белмәскә? Шуңа күрә, дуслар, мин монда теге бу лозунг түгел, бу чын күңелдән әйтелгән, менә бу теге тормыш тәҗрибәсеннән чыгып әйтелгән сүз. Үзеңне югарырак дип, биегрәк дип санамагыз. Без шушы зур дөньяда төрле-төрле телләр арасында, төрле-төрле халыклар арасында үзебезнең үзебезнең урыныбыз бар. Менә мин бит, мин моны, беләсезме, менә мин шул хәтле бу нәрсә өчен борчылып яшим, чөнки мин шәһәрдә үскән бала. Мин үземне асфальт баласы дип әйтәм, ә. Сез бит барыгыз да шәһәр баласы түгелдер, әйме, монда теге авылда үс. Сезнең өчен ул ничектер табигый күренештер, әйме, татарча сөйләшү балачакта. Ә бит мин гомер буе теге рус мохитендә үскән кеше. Шуңа күрә ул менә ничектер минем йөрәгемә сеңгән менә шушы фикерләр. Шуңа күрә мин сезгә җиткерергә тырышам аны. Артык ничектер алгы сафка чыгарга батырчылык итми, үзен ничектер кимсенгән шикеллерәк сизә. Була ул андый нәрсә. Урыслар арасында чыгыш ясарга батырчылык итмичәрәк. Замана үзгәрде. Шушы заманада без үз урыныбызны табарга тиешбез, татар буларак. Һәм бөтен нәрсә нигезендә ятарга тиеш, минемчә, белем. Белем, белем нигезендә бары тик. Үзеңне кимсетмичә, артык тыйнак булмыйча, кайвакытта чәчрәп торырга кирәк. Менә шулай булырга тырышыгыз, балакайлар. Ләкин бөтен нәрсә артында сүз генә түгел, ә белем торырга тиеш. Шуңа күрә мин сезгә бик тәкъдим итәм һәм киңәш бирәм, күбрәк укыгыз. Хәзер бик үзенчәлекле замана, бөтен кеше телефонга ышана, интернетка ышана. Ләкин әгәр дә башында бер нәрсә дә юк икән, ул бик, бик куркыныч. Мин аны һәрвакыт шулай әйтәм. Ә сез уйлап карагыз әле, менә иртәгә кинәт кенә интернет юкка чыкты диек. Сез нәрсә эшләячәксез? Башыгызда нәрсә калачак? Нинди фикерләр, нинди белемнәр? Шуңа күрә китап укыгыз, белемнәрегезне арттырыгыз. Тарих белән кызыксынып укыгыз китапларны, әдәбият белән кызыксынып укыгыз. Менә тагын бер юнәлеш. Монда инде Энгель абыйсы әйтеп китте. Без инде аның белән шушы очрашу алдыннан сөйләшкәндә дә бу фикергә игътибар иттек. Шәхес дигән нәрсә бар тарихта һәм тормышта. Сез шәхесләр барыгыз да. Һәрвакытта да үзегезне шәхес итеп хис итегез. Сез һәрберегез, урысча әйтсәк, индивидуальность. Һәрберегезнең ниндидер үзегезнең бай эчке дөньягыз бар. Һәм менә шуны белеп яшәгез. Тәмен табып яшәгез. Ул Дөнья шуның белән матур бит ул. Кешеләр төрле, бер төрле була алмый. Кемдер бер юнәлештә сәләтле, кемдер икенчедә, икенче юнәлештә сәләтле. Һәрберегезнең үз сәләтләрегезне тоеп, аңлап алга барырга тырышыгыз. Мин тарихчы буларак сезгә шунысын әйтәм. Мин тарихны азмы-күпме чамалыйм инде нәрсә икәнен. Тарихны шәхесләр алып бара ала. Тарихта төп рольне шәхесләр уйный. Бары тик шәхесләргә генә таянып без алга бара алабыз. Сез, һәм моны мин лозунгларга күчтем шикелле инде. Сез шәхесләр. Һәм үсә торган шәхесләр, белемле шәхесләр, кызыксынучан шәхесләр. Һәм менә шушы шәхес сыйфатларын үзегездә саклап үстерегез, киңәйтегез. Менә бу, минемчә, бик әһәмиятле нәрсә. Мин, мин үземне һәрвакытта артык тыйнак дип санадым. Мин һәрвакыт теге белсәм дә, кул күтәрмидер инде дәрестә, мәсәлән. Ничектер Батырчылык җитмидер инде, ничек дип әйтим инде. Үзем, үземә ышану җитми дип әйтимме. Тора-бара кемнән бу хатаны аңладым. Һәм менә миңа кайвакыт әйтәләр, син, мәсәлән, үткәннәргә кайтып, кем белән очрашырга теләр идең, дип. Мин һәрвакыт җавап бирәм. Әгәр дә миңа шундый мөмкинлек бирелгән булса, инде фантастик мөмкинлек бирелгән булса, мин үткәннәргә кайтып, үземнең үзем белән очрашасым килә иде. Менә сезнең яшьтәге шикелле. Менә мин, мин, миңа 14-15 яшь, мәсәлән. Мин үзем белән очрашыр идем дә, үземә берничә киңәш бирер идем. Колакны борып. Менә шулай эшләргә кирәк. Ә менә шуңа күрә, андый мөмкинлек булмагач, мин сезгә шул фикерләремне җиткерәм. Тарих белән кызыксыныгыз. Нинди генә юл сайламасагыз да, сез бу тормышта физик буласызмы, сез географ буласызмы, ниндидер җәмәгать эшлеклесе буласызмы, тарихны өйрәнегез. Һәм менә бу тарихтан гыйбрәт алырга тырышыгыз. Сезгә кайвакыт әйтә, әйтәләрдер, тарихны белмәгән кешенең киләчәге юк дип, әйме. Тарихны, тарихны ни өчен өйрәнергә кирәк дигән сорауга, тарихта бу ясалган хаталарны җиткер, башка булдырмас өчен кирәк дип, әйме. Ләкин бер нәрсәне онытмагыз, тарихны кабатлап булмый, тарихта булган хаталарны да кабатлап булмый. Тарихтан гыйбрәт кенә алып була. Һәм ул бик кирәк безнең тормышта, хәзерге тормышта. Тормышыбыз катлаулы, төрле юнәлешләрдә бара. Ләкин менә бу менә шушы фикерне истә калдырырга тырышыгыз. Тарихтан гыйбрәт алып була. Һәм монда мин сезгә бер генә шундый бер параллель уздырасым килә. Менә тарихны өйрәнгән вакытта сез һәрвакытта да үзегезне истә тотыгыз. Менә минем тарихым нәрсә ул? Синең конкрет, синең тарихың нәрсә ул? Синең тарихың ул синең тормыш юлың. Ул синең үткәннәрең, шәхси тормышың синең. Ул синең әти-әниләрең, ул синең әби-бабаларың. Әйеме? Шуңа күрә, менә син үзеңнең тарихыңны беләсең бит, син үзеңнең үткәннәреңне беләсең бит. Син бит сорау бирмисең, нишләп мин әле үземнең биографиямне белергә тиеш дип, әйеме? Уйлагыз әле менә шулай. Син, син үзеңнең биографияңне белергә тиешме? Һәм бит син сорамыйсың, ни өчен белергә тиеш дип. Чөнки әгәр дә син үз биографияңне белмисең, син кая барасың бу тормышта? Син нәрсә эшлисең бүген монда? Нинди урын тотасың син бу тормышта, бу гомердә? Шуңа күрә син үзеңнең биографияңне белгән шикелле, син халкыңның тарихын белергә тиеш, илеңнең тарихын белергә тиеш дип саныйм. Зур, минем өчен бик әһәмиятле киңәш. Ул безне, кызганычка каршы, бик күп ниләр, безнең бик күп юнәлешләрдә очрый ул хата. Җавапсызлык дигән нәрсә бар бик күп очракларда. Менә, дусларым, тормышта бик кирәк нәрсә икән ул җаваплылык. Русча әйтсәк, ответственность. Менә шушы хис белән яшәгез, мин җаваплы дип. Мин җаваплы үзем өчен, мин җаваплы гаиләм өчен, мин җаваплы милләтем өчен, мин җаваплы телем өчен. Һәм мин әйткән сүзем өчен җаваплы. Менә шушы кагыйдәгә сез таянып эш итсәгез киләчәктә, теләсә кайсы юнәлештә, теләсә кайсы фәндә, теләсә кайсы ниндидер шөгыль белән сайласагыз да, җаваплы булырга тырышыгыз. Теге шапырынып кына, әллә нинди өстән-өстән генә ниндидер фикер йөртеп, ниндидер буш-буш сүзләр генә әйтеп кенә ярамый. Тормышта ул бармый, ул бер-ике көнгә җитә, бер-ике елга җитә ул. Ләкин тормыш озын ул. Һәм киләчәктә ул барыбер сезгә зыян китерәчәк, әгәр дә шулай теге шапырынып кына яшәгез, яшәсәгез, өстән-өстән. Һәрберегез, һәрберегез менә шушы Үзегездә җаваплылык тәрбияләргә тырышыгыз, балакайлар. Җаваплылык эштә әйткәнемчә. Менә мин әйтәм ниндидер сүз. Менә мин, беләсеңме, менә күп нәрсәне өйрәндем Алманиядә булган вакытта. Менә шушы, мин шушы фикергә шунда булганда килдем. Язган һәрбер фикерем өчен мин җаваплы дип. Менә мин тарихчы буларак һәрвакытта шушы принциптан чыгып эш иттем. Китап, китапларымны язам икән, минем бер уйдырма да юк анда. Мин анда бары тик конкрет чыганакларга таянып эш иттем. Һәрбер, минем һәрбер фикерем, һәрбер ниндидер нәтиҗә сүзем, йомгак сүзем, ул дәлилләнгән, нигезләнгән, ул чыганакларга таяна. Һәм бу, мин бу тарихчы буларак та җаваплылык турында әйтәм. Ә сез инде теләсә кайсы юнәлештә җаваплы булырга тиешсез. Ул бер яктан бик авыр шикелле, ләкин бер, бер кереп китсәң, бик җиңел ул. Һәм рәхәт ул, җаваплы булу. Фактларны бастыралар да чыгаралар, ди. Шуннан мин алар белән аннан соң элемтәгә кереп әйтә башлыйм, җегетләр, кызлар, болай ярамый бит инде, ну кая сезнең профессиональ җаваплылык? И, инде ашыгыч иде, и, тегеләй, болай дип аңлата. Итеп языгыз. Сөйлисез икән, акыллы итеп сөйләгез. Фикерле, далилле булсын, җаваплы булсын. Сезнең сүзегездә нинди реакция уятасын аңлап эш итегез. Эшлисез икән, җаваплы эш, эшне җаваплы башкарыгыз. Менә бу минем өчен бик әһәмиятле принцип. Мин сезгә киңәш итәм, инде тәҗрибәле кеше буларак. Татар филологиясе, тарих, көнчыгыш телләр факультеты. Мин дә сезнең студентыгыз. Мин генә түгел әле монда. Татар тарихын мин сүз, мин булдыммы? Әйе, татар, Татарстан тарихыннан сез укыттыгыз. Шуңа күрә мин хәзер сезнең алда, мин хәзер сезнең алда чыгыш ясарга да калтырап әйтергә. Шушы Татарстан тарихын яхшы итеп өйрәткәнегез өчен. Чөнки әдәбиятны без чорларга бүлеп өйрәнәбез. Нәкъ менә сезнең өйрәткәннәрегез безгә хәзер ярдәм итә. Рәхмәт сезнең әтиегезгә, олпат язучы Аяз Гыйләҗевка. Шуның әсәрләре ярдәмендә мин укучыларга әдәбият теориясен аңлатам. Рәхмәт Мансур Гыйләҗевка. Мин аның бер премьерасын да калдырмыйм. 90 нчы елларда башланып киткән Казан егетләреннән алып, узган ел булган узган ел булган Исәнмесез әсәре. Мин һәрбер премьерасын карап барырга тырышам. Телем галимнәр теле исемле конференция үтте. Әйе, без анда сез анда сезне күрдек, без жюрида утырдыгыз. Һәм Бердәнбер кеше анда жюрида. Бу шушы юнәлеш буенча. Әйе, шушы юнәлеш буенча. Һәм менә мин инде бөтен республика укытучылары исеменнән сезгә рәхмәт әйтәм. Чөнки иң беренче мәртәбәле жюри Искәндәр Гыйләҗев иде дип язалар алар миңа. Алар турында да кыскача гына әйтеп үтсәгез иде. Мин кайчандыр менә әйткән әйттем бит менә җаваплылык дигән нәрсә дип, әйеме? Менә мин үзем өчен гаилә гаиләдә шундый бер нәрсә, шундый кагыйдәгә ышанып яшим. Мин үземнең оныкларым өчен җаваплы дип, әйеме? Ягъни, мәсәлән, менә бу татар телен үзләштерү, татар теленә өйрәтү, ул минем өстә дип саныйм мин һәрвакыт. Мин үземне җаваплы дип саныйм. Минем өч оныгым бар. Һәм менә мин Энгель Алкышларга сөйләп килдем. Шуның белән горурланам. Әле иң кечкенәсенә 8 ай гына, ул әле сөйләшә белми. Сөйләшә алмый. Ә ике оныгым, берсе берсенә 9 яшь, икенчесенә 6 яшь. Алар үзара татарча сөйләшә. Аларга җайлырак. Гәрчә икесе дә урысча беләләр инде, ләкин үзара татарча сөйләшми, чөнки аларга җайлырак. Димәк, ә инде кызларыма килсәк, минем кызларым икесе дә университетта укыдылар, берсе филология факультетында, икенчесе психология. Исәнмесез, минем исемем Дилар Фәйзуллин, мин сигезенче Б классында укыйм. Һәм күп кешене кызыксындырган сораудыр инде бу. Хәзер әйтәләр, күпчелек фәнне татарча укытырга. Әгәр яхшы бала бу фәнне татарча укыды, ОГЭсын, ОГЭИдан да биргәндә аңа кыен булачак инде. Әмма ОГЭИдан да биреп үтеп, ул, алла бирса, Мәскәүгә, Казанга дәүләт уку учреждениеләренә керәчәк. Әйе. Ә анда русча уку алып барыла инде. Әйе. Әмма рус телендә шулай ук бик начар, ну, татар баласы бик әйбәт белми бит инде рус телен. Начар белгән бала рус учреждениесендә ничек татарча укып, Анда үзенең киләчәк укуын дәвам итсен. Һәм шулай ук институтны бетергәч тә, эшкә килгәндә күпчелек русча булачак инде. Менә бу мондый караш, минемчә, бу татар телен кимсетү дигән сүз бераз. Беләсеңме, ни өчен? Чөнки безнең хәзер бөтен мохитебез рус, шул юнәлештә бара. Мин ничектер күз алдына китерә алмыйм, хәзер ничек хәзерге кеше русчаны үзләштерми. Хәзерге заманда, хәзерге менә шушы технологияләр заманы, интернет заманында, телевидение заманасында, рус теле заманасында. Шуңа күрә татар телен онытмаска иде. Беренче чиратта. Менә мин шулай уйлыйм. Менә мин, мин бит инде шәһәр мохитендә үскән кеше, мин бу нәрсәләрне бераз теге башкачарак күз алыйм. Сез, мәсәлән, авылда үскән балалар бераз башкачарак күз алыйсыздыр, әйеме? Ләкин берсе берсенә комачауламый, минемчә. Әйе, татар мәктәбендә укып, мәсәлән, бердәм дәүләт имтиханын русча тапшыруда авырлыклар булырга мөмкин. Ләкин бу вакытлыча авырлык. Киресенчә, ике телле бала, минемчә, һәрвакытта да алгарак, тизрәк бара. Сугыш турындагы күпчелек мәгълүматлар яшерелгән бит. Алмания архивларында нинди кызыклы әйберләр белдегез? Россиядә белә алмаган. Мин бит, беләсең, менә Германиядә шушы архивларда эшләп, татарга кагылышлы бөтен мәгълүматны, булган мәгълүматны җыярга тырыштым. Сугыш вакытында да, егерменче-утызынчы ел, анда нинди эшләр бар. Мәсәлән, егерменче-утызынчы елларда Ә менә сез аны бөтенләй белмисездер дип уйлыйм. Берничә йөз татар баласы Россиядән Германия университетларына укырга киткән. Татар мәктәпләрен бетереп, бер дә читенсенеп тормаганнар. Әйме. Германиядә студентлар булып укыганнар. Әйме. Алар аны бер өлеше кайткан, чирек бер өлеше киткән Төркиягә, кайберләре Германиядә калган. Андый фактлар бик күп, кызык-кызык фактлар. Ул әллә кая кереп китсәк, мин әллә нәрсә сөйли алыр идем сезгә, әйеме? Ләкин мин монда инде тырыштым татар әсирләре язмышына караган документларны карарга. Мин бик өметләнгән идем, бәлки Муса Җәлил турында ниндидер яңа документлар табылыр дип. Менә сүз уңаеннан әйтим, мин февраль аенда, әле менә шул пандемия башланыр алдыннан гына Германиядә ике ай булдым, әйеме тагын, архивларда Берлинда эшләдем. Февраль аенда мин анда, мәсәлән, бик кызык яңа документлар таптым Муса Җәлил төркеменә караган. Анда җәлилчеләр арасында Әхмәт Симаев дигән журналистның исемен беләсездер, әйеме? Ул да шул Җәлил белән бергә җәзалап үтерелгән шәхесләребезнең берсе. Әхмәт Симаевның төрмәдән язган бер гаризасы һәм аның язмышы турында немец төрле-төрле учреждениеләренең үзара аралашуы бар. Мин ул документларны тапмадым, бер өч-дүрт яңа документ, әйеме? Менә шушы татар төркеме турында. Чөнки Әхмәт Симаев язган сорау, үтенеч дип әйтик инде, безне исән калдырыгыз дигән формада, әйеме? Бик актуаль проблема, татар теленең яшәве. Менә сезнең фикерегезчә, татар теле хәзер нинди хәлдә? Гомумән бит хәзер бөтен дөньяда ул глобальләшү дигән нәрсә бар, әйеме? Ул безнең илдә ул руслашу формасында, әлбәттә. Шуңа күрә, әлбәттә, татар теле бик үк теге яхшы хәлдә дип әйтмәс идем. Аңа, әлбәттә, куркыныч яный дип әйтер идем. Һәрбер кечерәк телгә куркыныч яный зур дәүләттә. Һәм бу табигый күренеш дип аңларга кирәк. Ләкин күп нәрсә тора үзебездә. Күп нәрсә тора үзебезнең җаваплыгыздан, җаваплылыктан дип саныйм. Чөнки без әгәр дә матур иттереп үзебездә, үзебезнең балаларыбызда, оныкларыбызда шушы шушындый телгә хөрмәт, горурлык хисләрен тәрбиялибез икән, бөтенесе нормаль булачак. Татарстаннан читтә бәлки авыррактыр, чөнки анда инде татар телен укыту, саклау шактый кыен. Анда инде үзегез аңлыйсыз, анда башкарак законнар дип әйтимме, башкарак мөнәсәбәт дип әйтимме. Ләкин менә мин сезгә шундый бер мисал китерәм тагын, Алманиядән инде. Менә алман, сез алман телен белмисездер инде. Алман телендә, мәсәлән, дистәләгән диалект бар. Менә күз алдына китереп карагыз. Зур, зур әдәби алман теле бар. Литературный немецкий, немецча Hochdeutsch дип аталар инде. Ул телдә телевидение сөйли, радио сөйли, газеталар, сәясәтчеләр, бөтен мәктәпләрдә тел шушы телдә укыту алып барыла. Ләкин һәрбер төбәктә үзенең диалекты бар. Сөйләм дип әйтик инде. Һәм аның аермасы нәрсәдә? Алманиядәге диалектлар бер-берсеннән шул хәтле көчле аерылып торалар. Нык, нык аерылып торалар. Менә, мәсәлән, Мюнхен, анда Бавария дип дигән бер ни бар инде, провинция, федераль, федеральная земля инде. Мәсәлән, Бавариядә баварский диалект бар, Бавария диалекты. Мәсәлән, Һамбург шәһәрендә төньякта фриз диалекты бар иде. Әгәр дә Һамбургта яшәүче фриз диалектында сөйләшүче Бавария диалекты белән сөйләшүче белән очрашып, сөйләшә башласалар, һәрбер-берсе үз диалектын, алар бер-берсен аңламыйлар. Газиз, Пугачев вакытында Актаныш халкы кем яклы булган? Татарда төрлесе булган. Һәм төрле төбәктә төрлечә булган. Әби патша Екатеринага тугры калган татарлар шактый булган. Нормаль күренеш. Шул ук вакытта Әби патшага каршы торучы татарлар да шактый күп булган. Монысы да нормаль күренеш. Бөтен кеше үзе өчен җавап биргән монда. Һәм кемдер, мәсәлән, канәгать түгел икән, ул баш күтәрә патшага каршы, кемдер канәгать икән тормышыннан, ул матур гына хөкүмәткә үзенең тугрылыгын саклый. Шуңа күрә монда бит Актаныш халкы кем яклы булды дип әйтә алмыйм, Актанышта да төрлесе булган. Азия татар мәктәбе. Кайбер дәресләрдә китаплар татарча, кайберсендә русчалар бар. Татар биологиядә яки географиядә татар китаплары булып, кайбер кешеләр русчаны алалар. Укучылар ничек, укытучылар ничек укытырга тиешләр, русчамы яки татар? Ләкин монда мин сезгә шундый бер параллель генә уздырасым килә. Кайчандыр, мәсәлән, безнең мәдрәсәләрдә дә бит төгәл фәннәрне укытканнар. Кайчандыр анда математика да укытканнар, анда биология дә, география дә укытканнар, анда да үзенең үзенең терминнары, төшенчәләре булган. Шуңа күрә бәлки менә безгә бу безнең үзебезнең тарихыбызга күп күбрәк күз салыргадыр, төгәллек булсын өчен хәзерге көндә. Тарих белән кызыксына башладыгыз? Чөнки безнең әтинең китапханәсе бик бай иде, мин кечкенә чактан өйрәндем бик күп төрле-төрле юнәлешләрдә китаплар укырга, география дә бар анда, безнең анда әллә нинди китаплар, сәяхәтләр турында, биология дә бар янда, әллә нинди китаплар, әти безнең астрономия белән дә кызыксына иде, безнең китапханәдә әллә нинди китаплар бар, шулай итеп әкренләп-әкренләп мин төрле юнәлешләрдәге китапларны укыдым да, шуннан соң әкренләп шул фикергә килдем, минем өчен иң әһәмиятлесе, иң кызыгы тарих. Балалар сезне именно Искәндәр иҗат итүдән чыгартырасым килде. Безнең тарихчылар да күп, профессорлар да күп ансы. Менә сез аның сөйләменнән тойдыгызмы? Менә аның сезнең кебек чагында татарлыгын алганнар, шулай бит? Ул рус диенендә укыган. Менә ул шуның гомер буе кадерен белеп, шул татар булганы белән горурланып, хәтта аудиториядә, сәхнәдә үзенең сүзен әйтеп, шулай итеп яши торган шәхес. Татарның күренекле шәхесе ул, Искәндәр Гыйләҗев. Шуңа мин әле сезнең белән очрашып торасым килде. Шуңа да өстәп әйтәсем килә, бернинди бала ул барыбер үзенең туган телендә белем алырга тиеш. Хотя бы башлангыч белемне алырга тиеш. Бернинди нисе. Ул әйтми бит әнә, ул да әйтә, Рус телен без камил белергә тиеш. Инглиз теле белән әле алман телен белсәк, безгә җиткәне юк. Аннан да бай кеше юк бүгенге көндә. Шуңа күрә шундый максат куеп яшәргә кирәк. Татарлыгың белән горурланып, рус телен дәүләт теле буларак һәм башка телләрне өйрәнеп, алга таба шундый максат куеп яшисез икән, сездән дә уңышлы Алга таба кеше булмаячак. Иңгәш, бер сүз генә әйтим. Әйе. Дусларым, сезгә бик зур рәхмәт. Менә шул хәтле мин канәгать менә бу очрашудан. Сезнең сорауларыгыздан сез бик кызыксынып утырдыгыз шикелле. Миңа бик рәхәт булды сезнең белән аралашу. Һәм вакыт булса, тагын берәр сәгать утырыр идек әле сөйләшеп. Әйтәсе сүзләрем күп, әллә нинди юлларга кереп китәсе килә, ләкин вакыт чикләнгән, кызганычка каршы. Сезгә барыгызга да, дусларым, киләчәккә төп теләгем, белемле булыгыз, акыллы булыгыз, җаваплы булыгыз, укыгыз, өйрәнегез һәм татарлыгыгызны сакларга тырышыгыз һәрвакытта.